Иртәгедән соң Акбарс яңа сезонга аяк баса, җанатарлар гына түгел, хоккейчылар үзләре дә матчларны зарыгып көтте. Әзерлекләре дә ныклы диләр. Бүген спортчылар белән Рөстәм Миңнеханов та күреште. Акбарслыларның яңа формасы нәрсә белән үзенчәлекле? Очрашуны Илгиз Шәкүров күзәтте. Вы всегда в нашей команде. Истәлеккә фамилия язылган фуфайка, якасына «Мин яратам сине Татарстан» дип тәшигелгән. Акбарсның яңа сезонга тегелгән үзенчәлекле формасын президентка да бүләк иттеләр. Вот спасибо. Выражаем, что Мин любим яратам сине Татарстан. Спасибо. Рөстәм Миңнехановның һәр сезон алдыннан хоккейчылар белән очрашуы күркәм гадәткә әверелде. Яңа сезон инде 2 сентябрьдә башлана. Акбарс ЦСКА белән ачылыш кубогы өчен уйнаячак. Вы на самом деле очень много делаете для имиджа нашей республики, вообще для имиджа нашей страны. Хоккей — это наш спорт. Узган ел Акбарс уеннарын плей-оффның 2 раундында туктатты. Пандемия сәбәпле. Җәй дәвамында команда яңарды. Көчле легионерлар килде. Хәзер төп бурыч Гагарин кубогында җиңү. Ваша победа — это наша победа, ваше поражение — это наше поражение. В спорте будет все. Все время у вас все гладко не будет, но самое главное — надо идти вперед. Нам команда нужна боеспособная. Президент хоккейчыларга үзегезне саклагыз ди. Аларга һәм Татнефтька пандемия чорында хәйриячелектә актив катнашкан өчен рәхмәтен дә белдерә. Вам нужно, как всегда, быть нацеленным, команду только на победу, если можно так сказать, только на кубок. Хоккей Татарстанда иң таралган спорт төрләренең берсе. Шәһәр һәм районнарда 46 боз сарае эшли. Акбарс яшь хоккейчылар өчен үрнәк. Спорт такая вещь, очень такая серьезная, да? Спорт бик җитди нәрсә, монда тырышырга кирәк. Без барлык авырлыкларга әзер. Беренче уенны Акбарслар Мәскәүдә уйнаячак. Җомга һәм якшәмбе көннәрендә үзебездә уеннар көтелә. Барлык матчларны турыдан-туры эфирда безнең каналда күрергә мөмкин булачак. Илгиз Шәкүров, Яңа Гасыр каналы.